Kimler gene basar икән шул йөрәгем сагышларын. Ул хатын-кызлар тарафыннан иң көтеп алынган җырчы исәпләнә. Соңлап кына өйләнә, 2 ул үстерә. Тамашачыга ул 4 өйле көе белән таныла. Нәкъ шушы җыр ашаны киң халык үз итеп алды. Бүгенге көндә исә ул менә дигән бабай искиткеч 2 аны үстерә. Ә инде киләчәктә әле инглиз телен өйрәнеп, зур сәяхәтләргә кузгалырга хыяллана. Менә шушы үзенең халык тавышы белән безнең тамашачы күңелен яулаган Татарстанның халык артисты бүген ачыктан-ачык әңгәмәгә әзер. Серләрен ачармы мөхтәрәм кунагыбыз? Хәзер беләбез, әйдәгез, рәхим итик. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Дворянское гнездо ресторанына рәхмәтебезне белдерәбез. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, ачыктан-ачык әңгәмәне башлап җибәрәбез. Бездә бүген кунакта Татарстанның халык артисты Искәндәр Биттахиров. Хәерле көн, мөхтәрәм кунагыбыз. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, хәерле көннәр, хәерле матур тормышлар безнең караучыларга җибәреп каласым килә. Сәламнар белән. Сезне Искәндәр абый без халык артисты буларак белсәк тә, ләкин әле тормыш юлыгызның башында завод, химия технология институты булган. Аннан соң әле сез сәхнәгә соңлап кына 24 яшьсегездә генә менеп үрмәлисез һәм инде шунда каласыз. Дәүләт ансамблендә солист буларак башлыйсыз юлыгызны. Кешегә үз юлын башлап җибәрү кыенмы? Мин армиядан соң инде Татарстан дәүләт филармониясе килер алдыннан Лениногорск каласында авиация институтында эшләдем. Фрезерче булып, өйрәнчек булып инде. Һәм шунда ук параллель рәвештә кичке институтта укый башладым. Нефть-газ промышленности институты. Ул 3 еллык кына кичке институт. Аннан минем бөтен максатым заводта да җырлый башлаган идем. Беренчедән булып заводта концертларда татарча җырлаучы мин булдым. Һәм кайбер белгечләрдә әйтте, сиңа Казанга барырга кирәк җегет дип инде шулай. Шулай иттереп минем 3 курсны бетергәч тә ничек тә Казанга барып, студентлар арасына кереп, мен ниндидер чараларда катнашу теләге бар иде. Шәхси тормышыгызга күчик әле, Искәндәр абый. Гаиләне сез чагыштырмача соң 36 яшьсегездә генә коргансыз. Ул чорлар өчен аеруча да соң яшь исәпләнә бит ул. Чын мәхәббәт көттегезме? Юк, ишанда түгел. Мин җыр ансамблендә эшләп, беренче җырларымны яздыра башладым. Шунда ук радиога шуны сиземләп алдым. Чөнки минем беренчедән үземнең җырчы буласым килә. Хорда булса бер җыр бирәләр инде, башлап җырлар өчен һәм шуның белән дымырлар уза күбесе. Вәссәлам. Ә мин инде 4 иле гармун дусларымны онытма. Һәм башкалар шундый җырларны беренче булып яздырып, инде танылып киләм. Һәм озын моңлы көйләрне Илһам абыйга да ошатып җырларга тырышам, ләкин мин Илһамга ошатып җырлау ул үз тембрымны ачарга ярдәм итте. Менә шулай иттереп, хәтта Кара урманнарны җырларга туры килде. Ниндидер бер правительство концертларыннан безнең җитәкчелек мине шунда тәкъдим итте. Ул чираттагы юбилей иде, Рәссам Шишкинның 150 еллык юбилее уңаеннан бер сценарий буенча урман буйлап бер карт, өлкән яшьтәге абзый арбасын шыгырдатып урманнан килеп бара янәсе. Һәм шунда минем Кара урман җыры яңгырый. Бу зур опера театр сәхнәсендә булды. Аннан соң аның туган ягы Алабуга ягында булды. Һәм ул бик матур килеп чыкты. Бу инде программа русча, татарча бара, анда безнең танылган опера җырчылары да бар. Һәм менә шунда җитәкчелек кереп, каян син җегет, нинди ябык кына һәм тавышын гөрләп чыга дип шулай мине үз кулласларына алып дигәндәй консерваториягә җибәрделәр. Һәм шул юлны дигәндәй мин общий театрга миндем әйтәм, мин менә шулай гади югары белем алган кеше, техника белемле кеше инде. Һәм мине инде күңел күзеннән җибәрмичә дигәндәй алар контрольдә алып дигәндәй һәм миңа алар ярдәм иттеләр. Бер бүлмәле фатир бирделәр. Өйләнмәгән кешегә ул вакытта гел булмаган хәл иде ул. Менә шуннан соң инде гаилә корырга Мөмкин иде. Мөмкинчелек килеп чыкты. Чөнки әле общеиттә гына, әле аякка гына басып киләм. Әле җырчы буларак танылып кына киләм әле. Ул шуның кадәр үзенә күрә күтәрә дә һәм сине тотып та тора дигәндәй. Әле менә гаилә белән бәйләнгән кешеләр күбесе төшеп тә кала әле ул.
андый нәрсә дә бар. Теге төрле көн күреш мәшәкатьләре белән. Жоглык орта. Әммә бит инде фатирым бар. Менә шулай иттереп соң башларга туры килде. Әмма ләкин шуңа карамастан да 2 малаем, Әлбәттә инде. тода 2 малаем үсте. Һәм менә гел гастрольләр. Татарстан дәүләт филармониясының эстрада бүлегендә инде эшли башладым. Рима Ибраһимова бригадасында бергәләшеп, бик әйбәт кенә үсеш алдым мин шунда. Танылуым җитеп бара халык арасында инде. Һәм инде Рима ханым әйтә, Искәндәр булды, әйдә үзеңә бригада төзергә вакыт иде. Менә шундый уңай фикер әйтте ул миңа. Шулай иттереп инде. Рима башка кешеләр белән эшли башлады, мин үземә бригада төзеп эшли башладым. Нидән сөйлим, мин гастрольдән кайтып керми идек. Бик күп айына 20-24 концерт. Шул арада бер атна кайтып торасың да тагын чыгып китәсең. Җәйге айларда 3 ай. Булар барысы да бөтен керемнәр филармониягә кайта торган керемнәр. Җырчыга аннан бер нәрсә дә, фақат ставка гына. Әгәр дә инде шул вакытларга кайтсак, ул гастрольләр сезнең таныла баруыгыз, аңлашыла популярлыгыгыз чиктән ашкан. Сезне ул чорның хатын-кызлар арасында иң популяр булган җырчысы исәплиләр. Һәм бу миңа калса юкка гына түгелдер. Ничек хатын-кызлар арасында? Менә сезне хатын-кызлар яраткан дигән сүзләр бик еш ишетелә. Сез моның белән үзегез килешмисезме әллә? Мин алай итеп аерып ала алмыйм, чөнки халыкның мөнәсәбәте миңа тамашачы булып, барсы да яратып, барсы да хөрмәт белән караганын аңладым мин. Туктатып сөйләшүләр булмасын, транспортта булмасын, мин гел үзгәрүчән булмадым, минем рәвешем шул килеш кала барды. Шуңа күрә мине бик тиз таныйлар, бик зур хөрмәт белән төрле очрашуларда булыйм, язучылар белән булмасын, мәктәп укытучылар белән булмасын. Шуңа күрә дә халыкның мөнәсәбәте, ярату, хөрмәте бик тә сизелә башлады. Шушы хатын-кызларның игътибары һәм яратуы сезгә өстенлекләр алып килә идеме? Әллә борчулар да тудыра идеме? Юк, андый нәрсәләрне мин бер дә сизмәдем. Андый борчулар, өстенлекләр китерә иде, күтәреп ала иде безнең һәрбер тапкан җырыбыз. Менә кырдым каһарманнарга дигән җырны мин табып җырлый башладым да, Гөлшат апа Зәйнәшева язып бирде тиз генә сүзләрен. Мин әйтәм, шундый бер ишеткәнем әз генә җыр кисәге. Кырдым каһарманнарга, калдым караңгыларга дип моңланып җырлаган бер әбинең туктале, мин әйтәм, нинди матур җыр килеп чыга бит монардан дип Гөлшат ападан сорадым да, калган куплетларын язып биреп, шунда ук җырлый башладым һәм ул җыр бөтен дөньяга яңгырый башлады. Менә ул безне күтәрә торган, халыкның игътибарын ала торган әйберләр шул иде ул. Ә ул вакытта, Ильяс, бер җыр белән дөньяга чыгасың, ул бер җырчының бер җыры булырга мөмкин һәм бөтен ел буена бер җыр булырга мөмкин. Гел яңгырый да яңгырый ул. Радиода хатлар, телевидениегә чакырулар, чөнки бер-берсе өстенә җырлаган җырчы көтеп тормый бит хәзерге заманда кебек. Алма дисәң, алма түгел, хөрмәт дисәң түгәрәк. Яшәгез рәхәт, күрмим икән, миннән сезгә шул теләк. Алма дисәң, алма түгел, хөрмәт дисәң түгәрәк. Яшәгез рәхәт, күрмим икән, миннән сезгә шул теләк. Җиргә җитә алмыйм диләр, генә булып турата. Җитәсе җиргә җитә алмыйм диләр, генә булып турата. Безнең урам бер өрәккә, бер өрәтләр рәшәткә. Бәхет, шатлык, саулык белән яшәгезләр рәхәткә. Безнең урам бер өрәткә, бер өрәтләр рәшәткә. Бәхет, шатлык, саулык белән яшәгезләр рәхәткә. Сезне үз өйрәнчек дип әйтү дөресме? Үз өйрәнчек дип әйтергә була, була. Бу инде үзенең бөтен көчен туплап, максатына барган кеше була бит инде. Ул, беләсезме,
Югары белемле консерватория алган кеше дә үзе өйрәнчек булырга мөмкин. Шулай. Чөнки ул белем генә әллә нәрсә бирми. Теләк кирәген, Син бер җирдә туктап торасың икән. омтылыш. Син миңа әллә нәрсәләр, әллә инде зур концертлар эшләсеннәр дип көтеп утырасың икән. Булмый ул. Әйттем бит бая ук, башта ук. Синең яздырылган, синең табып алган җырларың, булмасын композитор әсәрләре, таныш булмаган җырларны алырга тырышырга кирәк. Инде халык көйләрен табып җырлыйсың икән. Ул бик зур байлык ул. Капчык тулы үзеңнең байлыгың, алтын көмешләр шикелле байлыгың ул. Шул байлыгың белән син җиккән атта барган кебек барасың, чөнки нинди чарага килсәң дә синең җырыңны берәс алып җырлый икән, ярый җырласыннар. Башканы алып чыгасың да җырлыйсың халыгын да беләсеңме? Менә шуңа күрә шундый рәвештә барганда үзешчәнлек кебек булып чыга инде. Үзең тырышып, һаман да алга бару, белемне куллана алырга мөмкинчелек бар икән, ансы да бик әйбәт, бик хуп әйбер. Артист булу сезнең балачактан килгән хыялыгыз. Әлбәттә. Сез моны берничә интервьюгызда да әйтеп киттегез. Мин инде сезне бәхетле кеше дип уйлыйм, Искәндәр абый, чөнки балачак хыялын чынга ашырган кеше, балачак хыялында иң самими, иң чын хисләр яшерелгәнендә, ул инде бәхеттән, читтән шатланып яши торган кеше буладыр. Сезнең өчен әлеге балачак хыялыгызны ашыру, ул нәрсә дигәнне аңлата? Балачак хыялы көтүләр көтеп йөрибез. Урман буйларында, яңа гына чабылып алынган камыл өстендә, иген кырларында инде көзге хәлләр гел истә төшкән. Шунда җырлап, көтүләрдә җырлап йөрим. Урманнарга кирип җырлап йөрим мин. Менә шул хыялланып, менә шул хыяллар гел алга таба алып барды инде. Казан инде безгә бер зур кыйбла иде инде. Бирәк тә сәнгать өлкәсе тартты бит инде. Шуңа күрә әлбәттә мин бәхетле, чөнки үземнең теләгән эшемә, хезмәтем белән, үземнең теләгән уема, хыялыма барып ирешкәнмен икән, әлбәттә ул бик зур бәхет. Сез бүген бәхетле кешеме? Аллага шөкер. Бик бәхетле кеше мин. Олы улымның 2 кызы үсә. Саҗидә белән Җәннәт исемле кызлары. Нинди матур исемнәр. Бик матур исемнәр, Аллага шөкер. Зур кызлары инде 8 яшь белән бара, мәктәпкә 1 класска бирдек кызыбызны. Икенчесе Алла бирсә киләсе елга укырга керәчәк. Икенче улым әле гаиләсез, гаилә кормаган әле. Шуңа күрә әлбәттә 2 тәртипле малаем бар минем. Аллага шөкер, горурланам мин алар белән. Сез һәр вакытта да Искәндәр абый милли көйләргә тугры булып калдыгыз. Әлбәттә. Шулай да эксперимент ясап, бүгенге дөньяга ияреп, ниндидер бер тузга язмаган җыр башкарып карыйсыгыз килмиме? Ул тузга язмаган җырны мин матур итеп җырлап бирәчәкмен бит. Халыкчан иттереп, безнең татарга туры китереп җырлап җибәрәчәкмен бит инде. Ул тамашачыга шуячакмы ничек? Әлбәттә, мин аны ышанмаслык булса, мин аңа тотынмыйм да. Тотынмыйм да, ие. Һәм мин бу җырлар турында сүз киткән икән, Ильяс, мин дөнья күләм җырларны да башкардым. Дөнья буйлап та җырдык бит инде без. Мәсәлән, 1-2 ел элек, әле бу вазгыять башланганчы Италия шәһәрендә булырга туры килде миңа. Бөек Илһам Шакировка багышланган, анда безнең татар вәкилләре, сабантуйлар, оештыручылар уздырдылар. Илһам абыйга багышланган зур бер концерт. Шунда Илһам Шакиров җырларын күп җырлаучы иттереп мине махсус чакырып алдылар, анда без җырладык. Илһам абыйның имәннәр шаулыйларында Сали Сәйдәшев җырлаган, Сали Сәйдәшев кийен Хуш авылымны да, һәм халык көйләрен шулай ук. Шуның белән итальянецлар җыела, руслар да җыела, анда мин итальяннарның бер фуникула дигән җырында җырладым. Теге тагыннарда атынып утыручылар турында җыр инде ул, бик популяр җыр. Stasera non abbiamo salvatato, te lo dirò. Cola dove dispetto ancora ingrato, può farne ancora. Менә шундыйрак җыр. Әфәри Искәндәр абый, әфәри. Әйдәгез, Искәндәр абый, шушы кайнар нотада ачыктан-ачык әңгәмәбезнең бер өлешен тамамлап, рекламада карабыз әле. Бездә реклама. Шулай булсын.
Ашыктан ашык әңгәмәнең икенче өлешенә әйләнеп кайтабыз. Исегезгә төшерәм, бездә бүген кунакта Татарстанның халык артисты Искәндәр Биктаһиров кунакта. Кабаттан хәерле көн, Искәндәр әфәнде. Хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Дөнья бик тиз үзгәрә. Кайшаганның артыннан өлгереп тә бетеп булмый, Искәндәр әфәнде. Сез иске карашлы кешеме? Заманы тормышына ияреп бару сезнең өчен авырмы? Юк, бер дә авыр түгел. Мин гел алга карап яшим. Оптимизм белән яшим мин. Әмма ләкин мин үземнең мохитымны, идәге мохитымны борынгы әйберләр табып, антиквар мебельләр табып, шулай корган кеше. Ул турыда тапшыруларда булды инде. Ул минем җиһазларымны телевидениегә, ТНВ каналлары килеп төшереп тә киткәләделәр инде. Язучылар, ягъни корреспондентлар газеталарга язып чыкты инде ул турыда. Менә үзенә күрә ул борынгылык, ретро әйберләр, ул үзенә күрә бик тә күңелне күтәрә торган әйберләр, борынгы җырлар шикелле. Йөзегезгә карагач, Искәндәр әфәнде, сезне бер дә бабай дип әйтеп булмый әле. Бүгенге көндә сез ике онык тәрбияләүче, тәрбияче бабай, чынлап та. Бабай дип әйттерәм мин алардан. Саҗидә һәм Җәннәт. Бүгенге көндә үзегезне тәрбияче бабай ролендә ничек хис итәсез? Сезгә якын рольме бу? Минем кодагый әйтмешли, нинди бабай инде син, малай шалай кебек кенә йөрисең бит болар янында ди. Юк, мәйтәм, мин бабай, безнең якларда бабай дип әйттерәбез без, ниләргә инде, өлкәннәргә, оныклар тарафыннан. Бусы бер һәм мин алар белән бик уртак тел табам, бик әйбәт алар ул балалар белән. Тәрбия ягыннан да җырга да өйрәтәм, пианинода уйнап җибәрәләр. Әле әтидән калган кечкенә гармошкада да уйнап җибәрәләр. Менә шул яктан мин бик әйбәт дип уйлыйм мин ул балаларга бабай буларак. Бала баласы балдан татлы. Балаңны тәрбияләгәндә биреп бетерә алмаганны оныгыңга биреп бетерәсең диләр. Бала һәм онык тәрбияләүнең аермасы кайда, Искәндәр әфәнде? Аермасына бер нәрсәдә мин гастрольдән кайтып керми идем. Балалар үскән чагында бик сагынып кайтам. Әтим дип йөгереп чыгалар. Әйтәм бит инде, айның 3 атнасы гастрольдә, 1 атнасы өйдә. Шуңа күрә балаларны гел күрә дә алмый идем. Менә гел гастрольдәр, әйтәм бит, җәйкене берничә ай рәттән бара. Шуңа күрә дә хәзер күбрәк күрәсем килә, үз балаларын карыйсым килә. Аларга мөнәсәбәтемне белгертеп, алар белән бик якын мөнәсәбәттә буласым килә. Менә шул аермасы. Дөрес булса, Искәндәр әфәнде, сез инде өйләнгәнче үк шундый төш күргәнсез, 2 ул җитәкләп барасыз. Һәм бу төшегез чынлап та сезнең юш килгән. Күргән төшләрегез чынлыкта да сезне шулай. Ул яшь төш түгел ул. Юш килгән. Мин үзем төш түгел, ул мин үзем шулай күз алдына китердем мин. Төш түгел бу. Төштә түгел ул үзе. Күз алдына килде дә. Бер әзрәк авылдагы әтине искә алып тора инде, бер кепка кигән бер агай, янында кечкенә гөмбә кебек ике малае басып тора. Мин үзем дә шулай итеп күз алдына китердем. Ничектер? Әле хатын да әйтә инде, беренчесе малай булды, икенчесе тагын малай булды инде, кыз дип уйлаганым. Юк, мин әйтәм, мин алданып күрдем, әйтәм, минем 2 малай булырга тиеш иде дип барган. Авызы җавап та куйдым. Шуннан да шулай булды ул. Менә бер гаҗәп әйбер ул. Күрә алганмын мин шушы әйберне. Тагын шулай юш килгән хатирәләрегез, төшләрегез буламы? Алай ук дип әйтә алмыйм да инде. Ул Ходай Тәгаләдән сорап, эй Ходаем, үзең ярдәм бир, эй Ходаем, шушы мәсьәләдә җайла дисәң, шундый әйберләр тормышка аша әлбәттә. Сез тавышыгыз өстендә көндәлек рәвештә эшлисез, тавышыгызны тәрбияләп кенә торасыз, йортыгызда уйнаудан туктамаган фортепиано балкып тора, вокаль мөмкинлекләрегездә чиге бармы, Искәндәр әфәнде? Вокал мөмкинчелекләрнең чиге ул кешенең үзеннән тора инде. Әнә әйткәнеңчә, аны гел тәрбияләп, гел истә тотып, кирәккәндә генә аны шарлыйм да, тавышны көйлим дә, чыгам да җырлыйм дип кенә булмый. Ул һәр вакыт бик әйбәт формада булганда гына ул синең исәнлегеңә дә тәэсир итә, синең рәвешеңә дә тәэсир итә, синең яшьлегеңә дә тәэсир итә ул. Менә шул. Гадәти көнегез ничек уза? Йортка чыгып әйләнәсем килә. Өйдә кофеме, чәйме эчкәннән соң, йортка чыгып берничә сәгать нәрсәдер булмаган эшне эш итеп, шулай аралашып нитеп йөрисем килә. Табигатьтәге җимешләр белән.
Almalar üse, başka ayrılar üse, kuracılar üse, şular arasında yürüsüm kile. Ormanlarda etkende yok indi. Балашағызға әйләнеп қайтсақ, Искәндәр абай, oilәгездә Искәндәр абай сез 12 бала булгансыз. Барлыгы шуның нибары 8 генә исән сау үсеп җиткән. Шулай да балачагыз ул гаҗәп кызык маҗараларга бай бер хатирә дип беләбез. Чөнки шикәр чөгендере басуыннан башланган малай нәтиҗәдә халык артисты дәрәҗәсенә үсеп җиткән. Бу бәхетле балачак идеме? Әлбәттә инде ул 12 баланың 4-се вафат булган. Беренче балалар инде ул. Шуларның 8-е үстек, итулы бала чага. Мин әтинең, әнинең кайчан утырып ашаганында хәтерләмим. Ничек алар карап бетергәннәр, ничек үстергәннәр. Югыйсә искенә кием булса да матур итеп ямаулы була иде. Матур итеп юылган булар иде. Һәр вакытта бик матур итеп пөхтәйтеп үстерде әни. Тау ипиләр салып, мичтәге ипиләр белән шикәр чөгендере яклары бит инде безнең кара җир апаларга 3 гектар шикәр чөгендере бирәләр. Шунда шакмаклап шикәр чөгендерен турыйлар да камыр белән әвәләп менә сиңа менә дигән шикәрле бисквит. Песогы не юк иде анда. Менә дигән бисквит килеп чыга. Шулары исендә калган. Әлбәттә, ул минем алдагы хезмәтемә, алдагы елларыма үскәштән дә хезмәт итәрлек бер тәрбия этәргеч биргән, чөнки без ныклап хезмәттә үстек. Мәктәптән кайтып, кая барып терәлим дигән ни юк иде. Каядыр көтү каршыларга, каядыр шушы шикәр чөгендерен алырга, каядыр кыш көне керәргә, мавасларын чистартырга, менә шушылай инде. Соңгы без 3 малай, алдагы апалар да шулай таралып бетте инде. Менә шулай иттереп без шулай хезмәттә үстек дип әйтәм инде мин. Халык артисты булу өчен балачак сезгә Искәндәр әфәнде нинди нигезе бирде? Әйткәнемчә, шушы халык артисты булу өчен хезмәткә бирелгәнлек, хезмәттә алган тәрбия ул алга табада шушы эшне Эштән курыкмау. Эштән курыкмау, менә шул юнәлештә бар ул. Туктап калмау. Инде мин үземнең хезмәт юлымда җырлый, яңа җырлар да җырлыйсы килә. Кайбер шагыйрәләрнең җырларын, шигъри юлларын алып мин җырларда яза башладым. Аннан халык сүзләрен туплап теге кашыңның каралары, карлыган каралары дигән халык сүзләре минем үземнең кием булып чыкты ул. Менә шулай үзем язган ки. Шушы җырлары минем һәрвакыт яңгырый, һәрвакыт җырланыла. Инде менә кайберләрен әйтик, кашыңның караларын бик күп җырчылар Башкортстаннарда бик күп җырлады. Безнекеләр дә яшь буында җырлады. Кошыңның каралары, карлыган каралары, biz özümüz ayrılmadık, tabiat araladı. Афәрин, Искәндәр абый, афәрин. Сезнең балачактан сәяхәт итү турында хыяллануыгыз безгә мәгълүм, Искәндәр абый. Әлбәттә. Яшьлек чорларыгызда гастрольләр белән чыгып киткәндә дә байтак дөньяны күргәнсез. Әле күптән түгел генә олы улыгыз белән ялышмасам, Америкада сәяхәттә булып кайткансыз, инглиз теле нигезләренә төшенеп, инглиз теленнән яңа җырлар алып кайтып, инде үзегезнең репертуарыгызны да байтмакчы буласыз бугай. Чынлап та әле тукталып калыр яшьсегез түгел, Искәндәр абый. Әле тагын нинди ачылышларга кыюлыгыгыз җитеп бетми? Кыюлык бар инде, әлбәттә. Нәрсәдер эшләргә барсында әйтеп бетереп булмый, әмма ләкин менә мин үз гомеремдә үзбәк телендә барыгал дигән җырны җырладым. Таҗикларның әй санам дигән җырын җырладым. Әле гадәти безнең гастроль филармония гастрольләрендә инде. Аннан шул үзбәк җырын диде Ташкент шәһәрендә зур бер безнең җыелма команда Солянка концертларында җырлаганда, Яткарны җырларында шушы үзбәк җырын җырлаштан бөтен минем алдым чәчәкләр белән тулды. Алар шулай әйтәләр. Бөтенесе йөгереп чыга. Чөнки безнең татар хатыннары үзбәктә бар, үзбәкләр дә татарга өйләнүчеләр бар. Менә стадионда чәчәк белән тутырдылар үзбәк җырлар өчен. Шулай торып казак җыры да бар, инде башкортныкында инде әйтәсе дә юк. Әнә итальян җырын әйтеп уздым. Менә инглиз телендә мин җыр әзерлим, бәлкем үземнең юбилей концертларында да кулланырмын дип уйлыйм. Клон фильмыннан
Michael Bolton җырлаган бер җыр ул бик әйбәт кенә. Шуны да өйрәнеп, әлбәттә тормышка ашырырмын, сәхнәләрдә күрсәтермен дим. Әмма ләкин итальян җырын мин үзебезнең гап-гади татар тамашачысына җырладым. Бик зур алкышлар шуңа алдым мин. Чынлап та әле байтак ачылышлар көтелә икән тормышыгызда Искәндәр. Алла бирсә, чөнки ул ниндидер мөмкинчелекләр бирә үзеңнең сәләтеңне арттыру буенча да, үзеңнең репертуарыңны арттыру буенча да мөмкинчелекләр бирә ул. Ул бер дә туктап калырга кирәк түгел, бу тегенең җыры, бу моның җыры дип. Шуны өйрәнә генә белергә кирәк. Хәзер мин сезгә Искәндәр абый кыскача гына блиц сораштыру оештырып узам, сез шуңа кыска гына җавап биреп барсыз, ярыймы? Беренче сорау. Хәзер сезнең башыгызда нинди җыр яңгырый? Минем башымда һәрвакыт милләт җырлары, халык көйләре яңгырый. Мисал өчен. Ак Идилнең ары ягында сулар тынгандыр инде. Бу дүрт авылы кие. Әфәрин, сезнең визит карточкагыз шулай ук. Әйе, үзем табып тормышка ашырган, халыкка тапшырган җыр. Бу түгел мактау, әфәрин сезгә. Иртә белән кем булып уянырга теләр идегез? Иртә белән исән сау, әйбәт кайф белән Искәндәр Биктаһиров булып уянам. Бик тә хоклыйм. Сезгә еш уят булам Искәндәр әфәнде. Күп нәрсә өчен уят әлбәттә. Менә телевизион программаларында да күп нәрсәгә кызарырга уят булып куя. Башкалар өчен дә уят. Әйе, башкалар өчен әлбәттә, кайбер кирәкмәгән мәгънәсез сүзләр, сораулар өчен дә уят булып куя. Безнең милләт зур халык, татар халкы. Без гади башка милләт Идел буе халыкларыннан нык аерылып торабыз. Дәрәҗәбез бик зур безнең. Гади бер милли республика дип кенә Мәскәү каналлары әйтергә ярата, әлбәттә, ләкин без бер дә гади халык түгел. Без бик зыялы, күп гасырлы тарихы булган халык. Без аны үзебез саклап, үзебез һәр даим буыннан буынга балаларыбызны тәрбияләп, милли татар телендә үстереп, милләтебезне куәтләп баручы буын үстереп барга тиешле халык без. Менә шуның өстендә без нык эш алып барга тиешбез. Шуңа күрә дә кайбер әйткән чаралар турында кайбер шикле фикерләр өчен уят булып куя әлбәттә. Аңлашылды. Искәндәр әфәнде, ашарга пешерә беләсезме? Минем иң яраткан әйбер ашарга пешерү. Чынлап. Мин бүтән әйберне пешерәм. Менә бит. Мин әле өйләнгәнче бәлешләр пешерә белә идем. Әйе. Бәлеш пешерү әлләрсә дип уйлыйлар, берсе дә аның камырыңны сәя белергә кирәк. Бу теге буйдак тормышның файдасымы инде? 36 яшькә кадәр өйләнмәүнең. Аннаңна түгел ул авылда чакта ук, әни янында ук, апалар янында ук шунда буталып үскәнгә күрәдер инде. Төрле ризык пешергә яратам мин һәм аны булдырам да. Искәндәр әфәнде, тапшырубызды соңгы соравы. Сез бүген миннән бик көтеп тә, мин сезгә бүген яудырмаган нинди сорау калды? Минемчә бүтән сорауларны да бирдегез бугай, әмма ләкин бер сорау. Әйдәгез, әле әйтегез. Гадәттә яшьлегегезнең сыры нәрсәдә дип сорыйлар. Яшьлегегезнең сыры нәрсәдә, Искәндәр әфәнде? Җавап бирегез әле. Менә минем алда сине кебек яшь кенә матур гына җегет басып тора һәр вакыт. Гел яшь кенә елмаеп торучы җегет. Ул минем яшьлегем. Беләсезме? Мин үземнең яшьлегемне яшь җегет итеп күз алдымда һәр вакыт торам һәм шуңа шушы үз алдында торган үземнең яшьлегем күз алдымда тора. Гел алдымда ул мин шуңа үземнең уй фикерләремне, яшьлегемне, исәнлегемне шуңа багышлап, шуның белән мин үземне саклап калам. Әфәрин, чынлап та без сезгә сокланабыз. Бик әйбәт җавап бирдегез, Искәндәр әфәнде. Рәхмәт бүгенге ачыктан-ачык әңгәмә өчен, шушындый ачык фикерләрегез өчен. Без сезне әле тагын киләсе очрашуларда да көтеп калабыз. Исән сау булыгыз. Сезнең каналга, Мәйдан каналына зур уңышлар телим мин. Әлбәттә, халык ярата, шулай ук сезнең каналны да. Һәм менә Ильяс сез алып барган тапшырулар шикелле, мәгънәле, тулы канлы тапшырулар гел булып торсын, гел үсеш алсын,
Амин, шулай булсын, сезгә уңышлар. Рәхмәтегезгә рәхмәт. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Дворянское гнездо ресторанына рәхмәтебезне белдерәбез. Искәндәр Биктахиров эчендәге пластинкадан алган милли көйләр белән әле байтак еллар тамашачыларын сөендерсен дигән теләктә без ачыктан-ачык әңгәмәне тәмамлыйбыз. Рәхмәт бүген безнең белән булганыгыз өчен. Ә без инде киләсе очрашуларга кадәр дип сау булышабыз. Сау булыгыз.